Гаҗәеп гүзәл әкияти каланы күрүгә үк Ауропада икәнеңә абайлап була. Әйе, безнең юлыбыз искиткеч архитектура һәйкәлләре белән дан казанган җирләргә төште. Без Чехияның баш каласы Прагада. Прага 7 калкулыкка урнашкан һәм инде аның уртасыннан Влтава елгасы ага. Влтава елгасының ике ярына 48 чакрымга сузылган шәһәр искиткеч матур архитектура һәйкәлләре белән дан казанган. Әгәр дә без әлеге илдә икән, димәк монда безнең милләттәшләребез дә яши. Әлбәттә яши. Һәм без алар юлыннан узып, тарихи ватаннарына хәбәр салабыз. Билгеле шушы Авропа үзәгендә гомер итүче милләттәшләребезнең яшәеше белән дә танышабыз. Алар өчен сөенәбез дә, кайвакыт көенәбез. Кыскасы, Чехиядә төпләнеп калган һәм үз бәхетләрен тапкан милләттәшләребез тормышы белән берничә көн булса да яшәп карыйбыз. Прага диюгә халкыбыз бөтен дөньяга танылган Азатлык радиосында күз аллыйдыр. Идел-Урал төбәге, Көнчыгыш һәм Көньяк-Көнчыгыш Авропа, Кавказ, Үзәк Азия һәм Якын Көнчыгыш илләренә һәм халыкларына ирекле мәгълүмат җиткерү өчен оештырылган тапшырулар хезмәте ул. Азатлык радиосының татар һәм башкорт телләрендәге тапшырулары беренче мәртәбә 1953 елның 9 декабрендә чыга башлаган икән. Менә без Азатлык радиосындагы татар-башкорт редакциясының үзәгендә йөрәгендә дисәк була. Нәкъ шушы студияда искиткеч матур тапшырулар ясалып, тыңлаучыга һәм укучыга җиткерелә. Азатлык радиосы сөйли. Бүген 20 декабрь җомга көн микрофон алдында Ландыш Харасова бүген безнең тапшыруда. Азатлык радиосы шуннан да татар тарихында бик тә үзенчәлекле урын алып тора. Без менә күнеккән бит инде татар тарихына Татарстанда я булмаса татар җирләрендә булган вакыйгалар гына керә дип уйлыйбыз. Гәрчә алай түгел, татарның әле менә шундый халыкара күләмдәге бер кичкенә генә булса да тарихы бар. Ул да булса Азатлык радиосы белән бәйле ул. Ул чорда да хәзердә Азатлык радиосы татар телен саклап калырга мөмкин кадәр чиста килеш сакларга тырышты. Без монда физик яктан Прагада утырсак та Казаннан бөтенләй аерылмаганда кебек. Чөнки безнең эшебез ил белән турыдан-туры бәйле. Илдәге халыкка, илдәге милләткә, милләттәшләремә иң газиз теләгем шул, ул да булса телне, иң мөһиме телне онытмаска. Аны туңа түгел, аны кулланырга кирәк, беләсезме, иң мөһиме шул. Мин тормышымны Азатлык радиосыннан башка һич кенә дә күз алдына китерә алмыйм. Яисә ул ничектер минем тормышым кебек. Татар халкы бит Татарстанга түгел инде, гомумән теге төрле төбәкләрдә ул теге һәр көн үзенең вакыйгасын китереп куя тора инде. Ул теге һәр көннең дә булса вакыйга була тора, ул төрле вакыйга булырга мөмкин. Әмма ләкин теге һәр вакыт менә теге яхшылык телисе килә. Татар халкы кайда гына булмасын, татар башкорт халкы кайда гына яшәмәсен, теге алар менә үзләренең мәнфәгатьләрен канәгатьләндереп, чын күңелдән рәхәт итеп, иртәге көннәрне шатланып уянсыннар дигән теләк белән эшлим мин бу радиода. Татар дөньясында һәр уңай, вакыйга, тәрәккыят безне куандыра. Татар халкы үзенең дәрәҗәсен белергә тиеш һәм дөньяда тоткан урын белергә тиеш. Ул урын шактый югары. Әгәр дә үзеңнең эшең белән халкыңа, үзеңнең туган ягыңа ниндидер кайда булганга карамастан, ниндидер файда, ниндидер китерә аласың икән, моның белән әлбәттә горурланып була. Мин моны канәгатьләнү хисе дип әйтер идем.
Чөнки димәк синең эшләгән эшең кемгәдер дә кирәк икән. Менә бу хис бар бездә. Азатлык ул тулы бер тормыш дип әйтергә була. Чөнки күп илләрдән килгән, күп милләт вәкилләре белән килгән, үзләр эшләрен шулкадәр яхшы белгән профессионаллар белән эшләү ансы у минем тормышымның тагын аерым бер өлеше. Чит ил кешеләре белән дус булып була, чехлар белән дә дус булып була. Булай ашхулары да тәмле аларның. Табигать матур, климаты яхшы, җайлы. Европада һәм азатлык менә бу безнең башка хезмәттәшләр белән башка редакциядә хезмәттәшләр белән эшләү ул Татарстандагы һәм Русиядәге вакыйгаларга ничектер башка шул аралашкан коллегалар күзлегеннән һәм димәк алар күзе аша башка халыклар күзлегеннән дә карау мөмкинлеге бирә. Дөньяга да Татарстанга да ничектер иреклерәк карау мөмкинлеге дә бирә. Бу студияда инде күбрәк шул әңгәмәләр алып, аларны сәхифәгә ләбез, интернет битебезгә инде. Миңа күбрәк дини темага игътибар итәргә йөкләнелгән инде. Күбрәк шул Татарстан һәм татар дөньясына мөрәҗәгать итәбез дип әйтер идем инде мин. Азатлык үзеңнең менә фикереңне иркен әйтергә, курыкмыйча әйтергә мөмкинлек бирә миңа. Азатлык радиосында яшь журналистлар өчен Вацлав Хавел исемендәге стипендиаль программа бар. Тәҗрибәләрен арттыруга багышланган максат итеп куйган стипендиаль программа инде. Һәм мин менә аңа документлар тапшырдым һәм хәзер шул программа буенча Азатлыкта эшлим инде. Азатлык радиосында 800-дән артык кеше хезмәт итә икән. Күбесе төрле илләрдән җыелган журналистлар. Менә шулай, чит илдә гомер итеп, милләте өчен хезмәт итүче милләттәшләребезнең бер эш көне белән яшәп алдык та, кабат сәяхәтебезне дәвам иттек. Һәрбер кеше күңелендә әз генә булса да әкияткә ышана. Шуның белән яши, бигрәк тә яңа ел алдыннан. Чехия иле әкияти дисәк тә була. Без аның баш каласы Прагада хәзер. Чехияда яңа ел ул гаилә бәйрәме. Алар менә шулай үз йортларында, я булмаса бакча йортларында аны матур иттереп бизәп, шушындый сыннар куеп, чыршылар бизәп уздыралар. Иң мөһиме бергә булу. Билгеле инде шушы мөхиттә яшәүче милләттәшләребез дә әлеге бәйрәмне шулай гаилә бәйрәме итеп уздыралар. Милли ризыклар хакында да онытмыйлар. Бүген без нәкъ менә шундый гаиләләрнең берсендә кунакта. Үзебезнең милли ризыкларыбызны онытмыйбыз. Чехларныкын түгел, тырышам үзебезнең ашларны пешерергә. Бәлеш пешерәбез, бауырсак. Кыймаклар менә кыябыз инде. Бүген менә мин сезгә шул кыймакны кыеп күрсәттем. Алдан сөт салам. Аны нык кыздырам, сөтне бармагымны тыгып карыйм. Бармагым түзә икән, мен уже җиткән аңа. 2 йомырка сатам, шикәр, туз, сода. Шуның белән бутап инде кыймак ясыйбыз. Бүген сезгә менә ремчик белән ясаган кыймакны тәкъдим итәм. Ремчигенә салам ванилка, шикәр дә бераз салам. Аннан каймак. Елны балалары артыннан чит илгә кузгалган Мөхәммәтовлар гаиләсе бу. Бер караганда өлкән яшьтә шул адымга барулары ук хөрмәткә лаек. Рәшидә апа үзе Новосибирскида туган. Бүген алар балалары белән бәхетле булып, гырыф-гадәтләребезне тотып, ана телендә аңлашып яши. Видагел, үзебезчә сөйләшәбез, итәбез сөйләм. Үзеңнең туган телең как-то йөрәккә дә йомшак була. Ишетсәң дә кая булса.
Рәшидә Павля Фәрит абыйның кызлары Наилә һөнәре буенча табиб, эшкуар. Мөхәммәтовлар эш буын бергә гомер итәләр. Оныклары Руслан Лондонда укый, фәлсәфә фәннәре докторы. Лилия Венада белем ала, икътисад белгече булырга әзерләнә. Кечкенә оныклары Алинәгә 10 яшь. Оныкларыбыз инде бик әйбәтләр, инде ягымлылар. Иң төпчегебез инде бигрәк тә ягымлы кыз инде. Прямо вот кем генә килмәсен шундый ярата, инде бөтенесе дә яраталар инде. Мин бик бәхетле нәрсәчен дип дөнья яшәп торам. Ходай сиңа ишан биргән. Күпне биргән инде, рәхмәт. Рәшидә апа дин юлында, хаҗда да булган. Ни кызганыч, эш көне буларак без ике буын вәкилләре белән очраша алмадык. Иң мөһиме, алар оныкларын милли рухта тәрбияләргә тырыша. Ә безне яңа ел теләкләре юллап озатып җибәрделәр. Яңа ел белән сезгә исән саулык, күп кенә телим. Яңа ел белән котлыйм барыгызны да. Исәнлек, саулык, хәерле, бәрәкәтле зур-күпме. Сау булыгыз. Балаларын янында булып, аларның бәхетенә куанып яшәү матур күренеш. Язмыш кемне шулай баласы янына, кемне яры, кемне хезмәт артыннан читкә илтә. Зөфәр Тәлгатулла Абдулгалиев исә бүгенге көндә Татарстанның Чехия Республикасындагы сәүдә вәкиле. Торырга читтә, янатмаска үзенең культураның, үзенең теленә, и аңларга, и табырга үзенне яңа культурада, яңа шәһәрдә ул шундый әзрәк терпениедә и үзенең внутренний культурада да кирәк. Безнең представительстволарда читтә эшләгәндә самое главное личный контакт и личный опыт. Дөрес, матур гамәлләрнең башы бердәмлектә. Чехиядә милли бәйрәмебез Сабантуйда уздырыла. Инде менә 10 елдан артык аңа матди ярдәмен җиткереп торучы милләттәшебез белән дә очраштык без. Чехия татарлары бердән күрешәбез, Сабантуй уздырабыз, тырышабыз татарча сөйләргә. Безнең балалар татар телен өйрәнергә тели. Максим Хамид Чехияга 1998 елны килеп төпләнә. Үз эшен башлый. Ә менә улы татар телен камил өйрәнергә теләк белдереп, аларның тормышына үзгәреш кертә дә куя. Һәм алар татар теле укытучысын эзли башлыйлар. Шул елны Максим мондагы татар тормышына кушылып китә. Укытучы да табыла. Бүген инде аның 5 баласы, 2 улы, 3 кызы бар. Балаларын ул милли рухта тәрбияли. Бездә барыбызда татар каны ага, без булышабыз эш буенча. Качан без булышабыз, эшләрдә яхшырак бара. Татарстан белән элемтәләре ныклы аларның. Менә шулай милләттәшләребезнең үз юлларын табып, милләтләре белән горурланып яшәүләре безнең өчен дә куанычлы. Бөтен татар халкына Чехиядан яңа ел белән тәбрик итәм. Күп саулык, бәхетлек. Дөнья күләм элемтәләрне булдыру, хәбәрдар булып тору, эштә сынатмау өчен күп көч куярга, уяу булырга кирәк. Ә безнең халкыбыз мондый сыйфатларга бай. Активностьларым Чехиядан башка Австриядә күбесе, бик күп проектлар безнең австрийский компаниялар белән, Германиядә, прежде всего Саксония, Тюрингия, восточные районлар Германияның, Нюрнберг, Мюнхен, Бавария, более южные районлар Германияның, Польша, Словакия. Очрашу барышында без Россия Федерациясының Чехия Республикасындагы сәүдә вәкиле Александр Владимирович Туров белән дә аралаштык. Что следует отметить, то радушие людей, жителей Татарстана, которые я видел в 1985 году, побывав впервые в Казани, оно есть и оно отмечает эту замечательную, прекрасную республику. Поэтому я хотел бы пожелать по-татарски Янга Эл, Кетле, Булсен, Барыгызге, Саулык, Тынышлык, Клим.
Прага қаласының үзәгеннән узган Волтава елгасы аша 18 күпер салынган. Кыскасы, баш қаланы 18 күпер 2 ярын тоташтырып тора дигән сүз. Прагада сәгатьләр күп. Урамда койсы якка гына карасаң да вакытны беләсең. Һәм бу хәзерге мәшәкатьле дөньяда бик кадерле булган минутларны дөрес бүлергә мөмкинлек бирәдер. Монда яшәүче халык бик төгәл, аларның һәр нәрсәсе санаулы. Спортны бик яраталар, күп ашамый, нык киенми, өйләрен артык җылытмыйлар, ә менә балаларны тәрбияләүгә аерым караш. Инде күргәнебезчә, безнең милләттәшләребез монда үзләрен яхшы хис итә. Чехияны үз итеп, дуслыкта, хөрмәттә гомер итәләр. Лилия Хөснетдинованы язмыш 1995 елны шушы илгә алып килә. Я думаю, вся моя жизнь – это пример выживаемости татарского народа. То есть я горжусь тем, что я татарка, и я знаю, что силы наши неисчерпаемы, то есть мы можем сделать очень много. Нам нужно только объединиться, нам нужно только быть вместе, нам нужно только понимать и поддерживать друг друга. Лилия 5 бала анасы. Аңа карап күп бала да табасы, үз йортыңны саласы, бәлки чит илдә дә яшисе килә башлыйдыр. Ул искиткеч көчле, тормышны яратып, якыннарына бәйрәм ясап яши белә. Ул ярата, тормышны, балаларын, гаиләсен, эшен, яшәгән илен, ватанын. Ул гади бер татар хатыны. Тормышында төрле борылмалар булган билгеле. Балалары әнисе яклап тамырын белә, хөрмәт итә. Француз мәктәбендә белем алалар. 4 тел – француз, инглиз, чех, рус телләрен яхшы беләләр. Татарча әзме-күпме аңлыйлар, өйрәнәләр. С детства я хотела, чтобы у меня было много детей. Вот, то есть у меня 5 детей, дочь и 4 сына. Лилияның кызы Лондонда яши, Кияүдә. Улы Илья музыкант, фортепианода уйный. Ул иҗаттагы беренче адымнары өчен әбисе Риммага рәхмәтле. Через музыку смогла передать не только знания, но тоже много и эмоций, и любви, и добра. Она была учительница по жизни. Она она могла учить всему, и даже когда она разговаривала, чувствовался этот тон, и человек познавал. Она была педагогом по классу скрипки и 40 лет преподавала в музыкальной школе. Вырастила плеяду талантливейших учеников, которые играют в оркестрах, не побоюсь сказать, мира, всего мира. Но как бы последний период ее жизни был посвящен детям, в основном моим детям. И то, что мама дала детям, это неоценимо и невозможно заменить никем и ничем. Лилияның әнисе Рима ханым нәсел тамырын дәвам итүчеләргә, ватанга, татар милләтенә булган җылы карашны күңелләренә салып калдыра алган. Она составила вот такой для нас уникальный источник, потому что мои дети, которые живут сейчас в Европе, которые учатся во французской школе, откуда им знать и понимать ту реальность, в которой жили наши предки, жили мы, собственно, как им понять, откуда мы родом, что есть мы. Сейчас в Магнитогорске живет только мой брат старший, Равиль Хуснудинов, вот, издает газету «Татар-Рухы», а сестра моя младшая, она живет в Сиэтле, в Америке. Вот таким образом мы нас жизнь по свету, по всему разбросала. Аның әнисе яклап тамыры Татарстанның Әгерҗе районына барып тоташа. Бабалары 1931 елны Кулак дип Себергә сөрелгәннәр. Магнитогорскидагы узган авыр хезмәтле тормышын Римма Хөснетдинова язып юанган. Ә кызы аны китап итеп бастырып, гаилә вакыйгаларын тарихка керткән. Бүгенге көндә Лилияның улы Михаил инглиз театрында шөгыльләнә. Бик кызыксынып, нәкъ менә әбисенең китабыннан кайбер өзекләрне укый, үзенчә сәхнәләштерә. Это был особенный год. Я до сих пор помню ощущение счастья и покоя. Гаҗәеп матур, сәләтле гаилә. Музыка исә аларның һәрберсенең йөрәгендә урын алган.
впервые была в Казани в 2010 году, 1,5 дня. Это были 1,5 дня тотального счастья. Как-то нам так повезло, что практически не было русской речи вокруг, только татарская. Так вот, это было такое вот счастье, как бы вот на облаке в детстве оказалось. И как психолог я знаю, когда человек не слышит родную речь ежедневно, он находится в состоянии постоянной депрессии. Поэтому я вам очень завидую, что вы живете у себя дома, что вы живете на родине. И я постараюсь это сказать по-татарски. Чит ильда, бикайбат булсада, харкши уз илинда яшарга тейш. Кши уз илинин тарихи белән яшара тейш. Чехия баш каласы Праганы 100 манара каласы дип тә йөртәләр икән. Дөрес, алар һәркемнең күңеленә аерым эз калдырырга сәләтле. Прагада кыш безне җылы көннәре белән каршы алды. 10-12 градус җылы. Билгеле, бу безнең карлы салкын кышлар белән тарткалаша алмый. Кайбер көннәрне каты җил булып ала. Анысы да кеше белән бергә йокыга талган сыман төннәрен тынычлана төшә. Монда табигать бик юмарт, йомшак диясе килә. Әмінә төнге Прага яңа тормыш белән яши башлый. Монда архитектура һәйкәлләр яктыртылган, урамнар бизәлгән, әмма һәрбер майданда шушы шәһәр осталарының кул эшләреннән төзелгән ярминкәләр эшли. Һәр хәлдә шәһәрнең һәрбер кунагы үзенә истәлекле бүләк ала. Бу көндә артка чигеп кичкә урын бирде. Без бик рәхәтләнеп, әлеге зур шәһәр агымына кушылдык. Билгеле, сокланып йөрдек, бүләкләр дә алдык, яңа ел килә бит. Монда ул Раштуа инде. Кыш быел бигрәк тә җылы килде ди халык. Урамда декабрь азагы 12 градус җылы. Бер караганда монда инде күптәннән яңа елны карсыз каршы алалар икән. Алар аңа күнеккән. Без генә әлеге күренешкә җиңел карый алмыйбыз. Ярый, анысы мөһим түгел. Раштуа гаилә бәйрәме. Бу көнне елга бер булса да, бөтен дөньяга таралган балалар әти-әниләре янына кайта. Туганнар бергә җыела. Төнге Прага. Урамнарда төрле төстәге утлар, бизәлгән чыршылар, халык ял итә. Кем урам буйлап йөри, кем һаман да бүләкләр хәстәрли, ә кем Прага дәүләт опера театрына юл ала. Без дә шулай иттек. Анда бүген безнең милләттәшебез, татар кызы Галия җырлый. Менә әлегедәй зур, затлы биналарга үтү үзгә хисләр тудыра. Бу һәркемгә хастыр. Бер мизгелгә үзеңне бәхетледән дә бәхетле итеп тоясың. Дөресе дә шул. Бер яклап без бәхетле Ауропа үзәге каласы Праганың дәүләт опера театрына керә алуыбыз белән. Ә менә Татарстанның ат казанган артисты Галия Ибраһимова шуның сәхнәсендә инде 1998 елдан бирле җырлавы белән. Гаҗәп. Галия бүген Русалка операсында убырлы карчык ролендә чыгыш ясый. Билгеле, монда камера белән төшерергә рөхсәт юк иде. Шулай да без кечкенә генә өзекләрне ястырып алдык. Галияның тавышы залны тутырып чолгап алуга горурлык хисе тамакка тиер китерде. Рәхәт. Безнең татар кызы бит ул. Карагыз, бөтен дөньядан җыелган төрле милләт тамашачысы тын да алмый тыңлый. Беренче пәрдәдән соң без Галияның бизәнү бүлмәсенә уздык. Я бы хотела поздравить своих соотечественников с Новым годом, пожелать здоровья, счастья, успехов во всем и спеть на татарском языке песню.
Бәйрәм белән яратам сезне. Менә шундый яхшы теләкләргә, кызыклы очрашуларга бай әз генә маҗаралы яңа ел алдыннан узган сәяхәтебез төгәлләнеп килә. Юл башында һәрвакыт уйга юлдаш табигатебез кабат безнең белән. Без бит тормышыбызны нәкъ менә аңа шатып бизибез. Аның төсләреннән илһам ял алабыз. Ап-ак кардай ак юллар, ак кышлардай. Ак кышлар бәхет кышлары. Кайда яшәвебезгә карамастан бәхетле, матур итеп яшәргә язсын. Без моңа лаек. Рәхмәт сиңа, халкым.